Жәдетчілік енді ол біздің 19 ғасырда пайда бола. Аның бірінші біздің жәдет Курсави. Курсави 1804 жылда ол енді өз китабын яза, мына ол негізде ята. Ол ілікі бет қадымчылар, олар қадымчылар дегенде енді ол Бухарада оқып қайтқан имамлар. Мына алар Бухарада оқыған, мына шул шын ислам дейіп, анамында қайтаралар исламны. Бізде татарда ол әзгіне өзінше була. Өзі біздің мираслар, ол бик ғарап, Азия исламына бик туры келіп бітмей. Мәселен, татарда ана, ғумен қатын қыз бик биік дәрежеде. Ғарапларда ол диякі бөгінді, мына шул дәрежеде. Қырғанда да шулай бара ол, алар бик кимсітәлер қатын қызына, татарда кирісінше бик хөрмәт итәләр инде. Біздің үшін бит ана ол изге ана, ғарапларда бүтәнше. Шуңар Бухарадан қайтқан имамлар, алар инде мына қадимчылар деп атыйбыз. Алар инде мына шундағы исламны иретәләр, нитәләр, мәдрәсәләрдә бик көчле була. Ләкин алар куллана таклит дигән сүз белән. Инде мына синең кемдер абруй укытучы бар икән, син аңар ышанырга тиеш. Фақат аңар гына. Үзең уйларга тиеш түгел, бу инде рөхсәт ителми. Шуңар Курсави инде моны кире кага әйтә, һәрбер шын мөселман ул укымышлы булырга тиеш һәм үзе Коранны укып, үзе уйларга тиеш. Шуңар инде бу иҗтихад дигән нәрсә, менә теге син иркен үзең уйлыйсың, үзең теге ниндидер мәсьәләләр туа икән, Коранны укып үзең чишәсең. Бу әлбәттә бүтәнчә бара бөтен фикерне. Ул бәйле менә бездә татарда, гомумән Рәсәйдә капитализм бик каты кирип китә дә. Халык урта гасырдан китә бара, яңа гасырга күчә башлый. Шунда инде менә бу җәдитләр, булар реформаторлар дигән сүз. Алар беренчедән дингә карашны үзгәртә, икенчедән бүтәнчә мәктәпләрне кора, мәдрәсәне. Мәдрәсәгә түли эшмәкәрләр, аларга кирәк була менә инде яшь буын, ол теге сөйли белә торган гына түгел, эшли белә торган. Аңар укыталар, мәсәлән, география, бухгалтерия, теге икътисад, экономика, менә шундый теге эшкә яраклы шәкертләрне укыта башлыйлар. Менә бу җәдитчелек инде менә шул бөтен мәктәпне үзгәртү дигән сүз. Ләкин шул ук вакытта бу анда экономикада үзгәрә, анда үзгәрә фикер дә, анда инде мәгариф тә бөтенсе үзгәреп бара. Шуңар бу гомумән менә алсак, бөтен бүгенге безнең мәдәният татарның ул чыккан шул җәдитчелектән. Ул инде кире кага кадимчыларны, тегеләр инде иске фикердә тора торган, инде теге алга барышны аңар каршы, теге прогресска каршы, менә шундыйрак инде. Ана уксаң, Тукайдамы, бүтәнләрдәме, анда инде тәнкыйть бара. Булар инде безне урта гасырга кире тарталар дип. Шуңар анда бүтән фикерләр дә күп. Андагы безнең галимләр бик күп. Курсавидан соң Мәрҗани килә. Ул безнең тарихны, фәнни тарихны инде ачып җибәрә. Аннан соң бик кызык 30 имәнидә Зия Камали иң бик анда инде Муса Бигиев. 20-нчы гасырда ислам дөньясында андый галим булмады. Бүген дә юк. Дөресен әйтергә кирәк, Муса Бигиев кебек андый бүген дә күренми. Ул инде ул әйтә булай, һәр кемнең үз юлы Аллага Худайга. Һәм әле бүтән динләрне дә ул әйтә, алар да хаклы ди. Аларның үз юлы, безнең Алла бер, ләкин юллар төрле була дип.
Шуңар менә без бүгенге көндә әйтәбез бит, толерантность, менә ачык, татар халкы гомумән бүтән мәдәнияткә бик ачык. Ул теге белем эзләп бүтән халыклардан Европага караш бик ныгая. Анда бит җәдитләр әйтә алга Европага дип, менә шундыйрак. Гомумән безнең тормыш үзгәрә башлый, менә инде без милләткә әвереләбез менә шул җәдитләр тәэсире белән. Аларның кайберләре бик радикал иде, менә шундыйрак, теге инде бөтенсе мөмкин, бик, тәнкыйтьчеләр алар күбесе укыган гарәп илләрендә. Анда өйрәнгәннәр дә шунда гына укыган, һәм алар әйтә, менә иң дөрес ислам инде шунда гарәпләрдә, ләкин без бүгенге көндә күрәбез, нинди хәлдә ул гарәпләр, шул дөрес ислам белән. Аны бит без шул ягында аңларга тиеш. Аннан бүгенге көндә менә имамларны алсак без, аның 54% урта белеме дә юк. Ул Муса Бигиевне аңламый. Аның өчен яхшы гына бөтен мирасны белергә тиеш, бөтен исламның мирасын, аның 10-12 гасырдагы галимнәрнең фикерен белергә кирәк. Ибн Араби, Сыман, Аль-Газали, бүгенге имамлар өчен бу инде таныш түгел. Шуңар алар җәдитчелекне дә алар турдан-тур әйтә, без Муса Бигиевне аңлый алмыйбыз ди, авыррак. Аның өчен инде укырга кирәк, укымышлы булырга кирәк. Безнең бит җәдитләр, алар университетлар бетергән, әле дөньяви университетлар, Сорбоннаны бетергәннәр, Каһирәдә, Әл-Азгырда укыган, Төркиядә укыган.